Әниемнең әнисе минем көрәшем. Әти яклап Үзбәкстан китә минем. Әнинең әтисе, әни яклап бабам татар, Азнакайдан, әби Бакалыдан. Һәм шунысы кызык, бабай безне алып кайтканда гомер буе зилә-зилә әбинең. Мәрхүм булгач та әбине мин аптырадым, свидетельство смерти бирәләр бит инде кеше булгач. Шунда язылган әбинең кыз фамилиясе, отчество Ефимова Зинаида Петровна. Минем әби. Зилә дип йөрттеләр мине яны. Гомер буе, чөнки бабай татар авылына кайткан аны. Ага. Гомер буе белмәгәннәр мине Зинаида икәнен. Зинаида. Мин белмим, бәлки авылда белгәннәр, зилә дип йөрттеләр әйе. Хәзер Бакалыда булганда әбиләр әби минем 6 баламны соң 5 балам анда. Зоя, Рая, балары, Валерий, Дәдәй, Түтәй дип сөйләшәләр бит инде алар. Алар менә концертка килә, аралашабыз инде. Алай менә әби яклап. Әби бит миңа 13 яшь булганда мәрхүм булды. Хәтерләмим дә. Алданны сыер савышчысы иде районда әби. Истә шул гына калды. Сабан туйдан иң беренче бүләк биләр иде. Бик яшькә китеп барды. 52 яшь